Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Вивальди тора комплексынан фатир алучылар һаман иләренә урнаша алмыйлар. Моның сәбәбе нидә? Биюләр һәм саубуллашу җырлары мшолы укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Татар традицияләре буенча каршы алдылар. Ватан-ана мемориаль комплексына чәчәкләр салдылар һәм республиканың сәнәгать предприятиеләрен күрсәттеләр. Бүген Татарстанга эш визиты белән Беларусь Республикасы премьер-министры Александр Турчин килде. Татарстан Республикасы рәисе белән бергә ул төп сәнәгать предприятиеләрендә булды. Алар арасында КАМАЗ һәм фәнни техник үзәк. Очрашу барышында Рөстәм Миңнеханов һәм Александр Турчин Татарстан белән Беларусь арасындагы хезмәттәшлекне алга таба үстерү перспективалары турында фикер алыштылар. Премьер-министр тракторларны җыю эшләре белән танышты, авыл хуҗалыгы техникасының модельләрен карады, шулай ук коммуналь техниканы роботлаштыру өлкәсендәге өр-яңа эшләнмәләр белән танышты. Моннан тыш Беларусиның хөкүмәт делегациясе автомобиль заводында булды. Шулай ук шәхсән республика башлыгы белән бергә К5 һәм КАМАЗ йөк машиналарын сынап карады. Татарстан Беларусиның мөһим икътисади партнерларының берсе булып тора. Россия төбәкләре арасында товар әйләнеше буенча 9-нчы һәм экспорт күләме буенча 8-нче урында тора. Фатирлар сатып алганнар урнаша алмыйлар. Сүз Вивальди тора комплексында үй туйлары булмаган кешеләр турында бара. Аларның сүзләренә караганда, көтелгән ачкычларны алар 2023 елның декабрь ахырында ук алырга тиеш булган. Әмма күченү вакытын берничә тапкыр күчергәннәр. Хезмәттәшем шауларның да, төзүчеләрнең дә фикерләрен тыңлады. Карина Шайдулина торак шартларын яхшыртырга карар кыла. Ул бер бүлмәле фатирын сатканы һәм Вивальди торак комплексында фатир сатып алган. 2 бала белән икеләтә бәйрәм, үй туе һәм яңа 2024 елны билгеләп үтәрмен дип өметләнгән идем. Ләкин фатирга урнашу бәхете һаман тимәде, ди ханым. Приобрели здесь двухкомнатную квартиру, снимаем, ютимся с детьми в однокомнатной квартире и ждем заселения. Каждый раз переживаю, что мы можем остаться без жилья, потому что есть такая вероятность, что нас могут просить съехать с арендуемой площади и с детьми остаться на улице. Башкаларда шундый ук хәлдә калган. Алар үз фатирларына 2023 ел ахырында күчәргә планлаштырган була. Аннары сроклар 2024 елга күчерелә. Шул ук вакытта кайбер шаулылар фатир арендалауны, туганнарында яшәүне һәм ипотека түләүне дәвам итә. Мы с мужем воспитываем 3 детей. В этом доме купили квартиру в целях улучшения жилищных условий. Но до недавнего времени были вынуждены проживать почти 1,5 года в бане. Кайберләре бөтенләй урнашмаска да әзер. Мәсәлән, алар Вивальди торак комплексында фатирларны өстәмә түләүләрсез алыштырырга тели. 10-нчы этажда бик матур урынлы, бик әйбәт район дип шулай итеп сайлаган идек. Бүтән җирдә рекламалар, бик шәп квартира булыр дип ышандык, но әле һаман да бирмиләр, без көтәбез инде. Төзүче аңлатканча, алар геология буенча оешмадан тоткан чыгымнарны түләтергә планлаштыралар. Бу процесс тиз түгел, ләкин ул халыкның фатирларына урнашуына берничек тә йогынты ясамый. Шулай ук Вивальди торак комплексы якын арада тапшырылачак дип ышандырдылар. Хәзер Россия төзелеш министрлыгы белән юл картасы буенча эш алып барыла. Сейчас большинство мероприятий по этой дорожной карте уже выполнены. Проведены дополнительные обследования зданий и грунтов. Получено положительное заключение НИТ строительства. К концу июня мы должны получить положительное заключение государственной экспертизы. После этого приступаем к приемке ГСН и заселению. Вивальди торак комплексында фатирларны тапшыру июньнең соңгы көннәренә билгеләнгән. Төзүчеләр сүзләренчә, 40-тан артык кеше торак майданын арендалау өчен айлык компенсация ала. 2 йорттан 26 өлешчә фатирларын Домкорның башка объектларына алмаштыру мөмкинлегеннән файдаланган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мәктәпне тәмамлаучылар өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Балалар бу көнгә җентекләп әзерләнгән, биюләр һәм саубуллашу җырлары өйрәнгәннәр. Безнең төшерү төркеме 78-нче лицейда булды һәм соңгы кыңгырауның анда ничек узуын карады. Бу 78-нче лицейның 11-нче сыйныфының тәмамлаучыларын мәктәптә соңгы бию. Балалар сүзләренчә, алар әле дә мәктәп елларының артта калуына ышана алмыйлар. Алда имтиханнар, укырга керү һәм олы тормыш башлана.
Класс замечательный у меня был. Я очень люблю каждого. Они все чудесные ребята, учителя. Просто лучший учительский состав в лицее. Вот. Покидать немножко грустно, но нас ждет нечто большее в будущем. Я очень готов к ЕГЭ, а что касается сегодняшнего дня, то я не особо к нему готовился. Именно поэтому меня переполняют чувства, как бы так сказать, радость, смешанная с грустью, что ли, об уходящей школе. Оқытушыларға оқушылар белән саубуллашу моңсу, алар оқушыларны 5-нче сыйныфтан башлап тәрбияләгән һәм шушы 7 ел эчендә бер-берсенә бик нык ияләшеп өлгергән. Педагоглар үзләренең чыгарылыш укучылары өчен иҗади номер әзерләгән. Грустно и волнительно. Мы с ними 7 лет вместе от начала до конца. Поэтому на моих глазах они росли, становились личностями. Конечно, я к ним привыкла. Понимаем друг друга с полуслова и с полувзгляда. Поэтому, конечно, грустно. Бүген чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналары өчен дә үзенчәлекле. Бүген алар 11 ел элек сабыйларын 1-нче сыйныфка алып килүләрен искә төшерәләр. Буквально только недавно я ее вела в 1 класс, а уже 11 класс. Только вчера вспоминала, слезы наворачивались. Дочка очень успешно учится всегда, себя очень хорошо проявляет. И это моя гордость, которая приносит мне радость. Соңгы кыңгырау чыңлады, дәресләр бетте һәм мәктәп еллары артта калды. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Һәр адымны кайгыртып, ярчылыга яна Беларус аяк киемнәре күргәзмәсе килде. Һәр аякка да уңайлы аяк киемнәре артыннан ашыгыз. Күргәзмә дүшәмбедән җомгага кадәр Радужный сәүдә үзәгендә 2нче катта һәм Автозавод проспекты 17 адресы буенча эшли. Күргәзмәдә киң аякка һәм чыгып торган сөякле яки башка үзенчәлекле аякка күп санлы модельләр, кедалар, туфлиләр, йомшак мокасиннар тәкъдим ителгән. Ее главная особенность является, что это мягкая шлифованная кожа, которая скрывает все дефекты ног, к примеру, такие как наслоенные пальцы и выступающая косточка. Без клеевого соединения с подошвой исключает неприятные запахи, а также суперудобная колодка. Бирдә киң төсләр гаммасы тәкъдим ителгән, караңгы төсле, актуаль ачык төслеләр һәм якты җәйге модельләр. Мне она очень нравится, потому что я знаю, она мягкая, удобная, поэтому я пришла сюда. Как пух, у них всегда хорошая обувь, у них мягкая обувь, у них легкая обувь, тем более для нашего возраста отличная обувь. Я всем предлагаю прийти и купить белорусскую обувь. Беларус аяк киемнәре күргәзмәсе үз сатып алучыларын 30 майга кадәр Радужный сәүдә үзәге 2нче кат һәм Автозавод проспекты 17 адресы буенча көтеп кала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы эш атналары телим. Паковато! Больше 30 аттракционов, семейный ресторан, домики для празднования дня рождения. При заказе праздника торт в подарок и скидка на билеты 20%. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.